Сәлем, бу Азатлык радиосында Татарча подкастының 2нче сезоны һәм аның алып баручылары Эльвира Гарипова һәм Римма Гомәрова. Римма, нәрсә турында сөйләшәбез бүген? Бүген бездә тагын бер актуаль тема – җанисәп. Халык санын алу, кем булып язылу, кайсы телне туган тел дип күрсәтү, шул турыда сөйләшәчәкбез. Бу юлы җанисәп 15 октябрьдән башлана. 15 октябрьдән 14 ноябрьгә кадәр шәһәрләрдә махсус җанисәп участоклары эшли, күп функцияле үзәкләрдә, МФЦларда булачак. Аннары 18 октябрьдән 14 ноябрьгә кадәр яздыручылар өйләр буйлап йөриячәк. Һәм 15 октябрьдән 8 ноябрьгә кадәр генә дәүләт хезмәтләре сайтында, ягъни госуслуги сайтында бу җанисәпне узарга мөмкин. Рима, син кайсысын, ничек катнашачаксың? Менә кара, анда электрон җанисәптә катнашсаң да, синең өеңә килгән теге хисап алучыга син күрсәтергә тиеш QR-код. Икеләтә туыш бирү була инде. Миңа бу мәсьәлән бик ошамый. Мен көтеп утырыр идем менә бу хисап алучының өйгә килгәнен. Беләсеңме нәрсә? Менә бу Росстат сайтында Росстат аңлатуынча, әгәр сине өйдә кеше килеп яздыра икән, һәм син соңыннан исеңә төшәсең икән, ой, мин бит дөрес бу милләтемне дөрес яздырмадым, нигә болай дип әйттем инде, ягъни фәлән иттем инде дип уйласа, 8 ноябрьгә кадәр электрон җанисәпне үзең яңадан үтәргә була. Һәм менә монда нәрсә дип язылган? Иң соңгы булып кергән бюллетень эшкәртеләчәк. Супер. Менә анысы миңа бик ошый. Мин бөтенләй бу эпидемия вакытында өйдән өйгә йөрмәү яклы. Электрон җанисәптә катнашу миңа шул яктан плюс булып күренә. Һәм тагын бер әйбер бар. Менә бу җанисәпне үтү инде ул тегендә мәҗбүри түгел, бер яктан караганда. Ләкин ул бик мөһим һәм менә шит илләрдә, кайбер илләрдә җанисәп үтмәгән кешеләргә хәтта штраф та салына. Мәсәлән, Чехиядә. Коронавирус өчен булган штрафлардан әле һаман арына алмыйбыз, әйме? Син тагын штрафлар буенча яңа идея бирәсең. Юк, инде яңа идея түгел, булай штраф юк, мен штраф яклы түгел әлбәттә, ләкин шулай да килешәсеңдер, җанисәп барыбер ул кирәкле әйбер, һәм ул мөһим әйбер, һәм анда катнашу нидер бер җаваплылыктыр да кебек инде үзеңә күрә. Бу уңайдан тарихчы һәм менә шушы җанисәп мәсьәләләре белән күпләп шөгыльләнүче Илнар Гарифуллинның фикерен тыңлап үтик әле. Халык санының алымында катнашу Рәсәйдәге булган бөтен халыкларга да, татарларга да, анда калган халыкларга да нәрсә белән мөһим, чөнки ул безгә Рәсәйдә яшәгән төп халыкларга дип әйтәйек, коренный халыкларга ул ниндидер үзенчәле сайлауда катнашу кебек була. Ләкин бу сайлауда без гади сайлаудагы сыман депутатларны сайламыйбыз, без бу очракта үзебезнең Рәсәй ичендәге урыныбызны билгеләйбез. Ничек? Чөнки үзебезнең физик янындагы саныбызны күрсәткән саен, үзебезнең менә Рәсәй ичендәге урыс булмаган халыклар арасындагы ниндидер иерархияда икәнебезне билгеләйбез. Халыкның күбрәк булганыннан ул аның Рәсәй ичендәге сәяси статусына дагы бик зур йогынты ясый. Аны юкка гына без әйтмибез, менә татарлар Рәсәй ичендә икенче санлы халык дип. Без шул санга, шул моментка таянып, үзебезне Рәсәй ичендә билгеләйбез һәм үзебезгә ниндидер аерым махсус мөмкинчелекләр, статуслар сорыйбыз. Аннары инде гадирәк моментларга төшсәк, халык саны алуда катнашкан вакытта халыклар үзләренең саннарын күрсәткәндә һәм әлбәттә үзләренең сөйләшкән туган телләренең саннарын күрсәткәндә дә ул шул ук Рәсәй хөкүмәтеннән үзебезнең милли мәнфәгатьләрне якларга нинди зур ярдәм күрсәтә. Нигә? Чөнки без әйтәбез, менә мәсәлән, Рәсәйдә бар, менә соңгы халык саны алсак инде 4 миллион татар телендә сөйләшкән кешеләр. Менә шул 4 миллион өчен шундый мөмкинчелекләр кирәк, шундый дәреслекләр әзерләргә кирәк. Бу татар теле дәресләре Татарстан эчендә генә түгел, бүтән төбәкләрдә дә булырга тиеш, чөнки менә бу төбәктә бу хәтле татар бар, бу төбәктә икенче хәтле татар бар. Аннары иң өченче момент дип әйтәгәндә ул ниндидер идеологик момент, чөнки халык саны алган вакытта гына biz гомумән үзебезнең бөтен милләттәшләрне милли эшкә, милли хисләрен тудырып, милли эшкә, ниндидер милли мобилизация үткәрә алабыз. Менә бу 3 сәбәп аркасында
Мин әйтә алам, халык санын алу һәм анда катнашу ул Рәсәйдәге бөтен яшәгән халыклар өчен мөһим мәсьәлә. Азатлык радиосы. Татарча подкаст 2. Давай менә бу теманы сөйләшкәндә дип бер нәрсә сөйләп китәләр име. Әле бит менә бу татар саны кими дигәннән, мин әле менә бу татар милләтчеләре, татарның теге миллилек полициясе критерийлар буенча да безнең милләттәшләр арасында шундый начар бар гадәт. Без чын татар шундый булырга тиеш дигән кагыйдә куярга яратабыз. Без тиеш кирәк дигән сүзне булай да бик яратабыз. Чын татар кешесе татар телен белергә тиеш. Без традиция буенча, гасырлар буенча безнең милләт анда мөселман, ислам динен генә кулланган дип һәм башка шартлар куярга яратабыз. Без буларны кабул итмәйбез. Без буларны кабул итмәйбез. Безнең милләт булай да зур түгел. Без шул көйә әле тагын бүлергә тырышабыз. Но татарча снобизм инде. Син татарча сөйләшмисең, син татар түгел. Син анда акцент белән сөйләшәсең. Бу татарча сөйләм түгел, бу ниндидер шәһәр акценты, урыс акценты. Син калька белән сөйләшәсең. Син ничек дип чын татар булып санала аласың? Синең балаларың татарча сөйләшми. Менә шундый кирәгеннән артык ниндидер үзенең өлгесенә кыстырырга тырышу кешене, былай да әз милләтне тагын да кысып, тагын да тар нигә кертү, кысаларга кертү һәм шул кысага сыймаган кешене, шул критерийларга туры килмәгән кешене сызып ташлау. Бу беренчедән әлбәттә читләштерә, гайрәтен чикерә. Без үзебезнекеләрне дә, тамырларында татар каны аккан кешеләрне дә менә шулай дип милләттән читләштерәбез. Сызып ташлыйбыз. Милләткә моның бер файдасы да юк. Мондый снобизм, минемчә, ул корткычлык кына. Шул ук татар телен белмичә дә милләт өчен файда китергән кешеләр җитәрлек. Һәм беләсеңме, менә бу әйбер, менә шушы җанисәп алдыннан бераз гына тынып тора кебек, һәм анда инде бөтенләй дә татардан читләшкән кешеләрне дә татар, менә бу татар дип күрсәтү әйбер нитеп ала ул, күтәрелеп ала. Да? Аннары теге җанисәпләр ниләр беткәннән соң китә инде. Ой, Шамил Идиятуллин ул татар язучысы түгел инде, нишләп аны шулай дип әйтәсез, яки анда шул гүзәл Яхинаны. Әйе, бездә шундый әйбер бар. Теге җанисәп алдыннан без, ой, менә бу татар бит дип горурлана башлыйбыз. Аннан соң андый ниләр кирәкмәгән вакытта, теге милләт санын күтәрелеше кирәкмәгән вакытта, без инде сойлана башлыйбыз. Ханбикә кебек, моны татар дип санарга телим, моны санарга теләмим. Һәм бу татарлыгына, миллилегеннән читләшкән, ләкин якынайырга теләгән, үзен татар дип атаудан баш тартмый торган кешеләр өчен бу шундый маркер. Мин менә бу милләтнең кисәге булырга телимме, юкмы? Әллә урыс дип язылам да тынычланам. Шундый момент бар. Ягъни без алардагы калган миллилек ниләрен, тамырларын кисеп ташлыйбыз дигән хис кала. Һәм менә бу темадан без теге нигә дә шундый әйбер бар, катнаш никахтан туган кешеләрнең үз билгеләнүе. Алар менә кем булып язылалар, татар булып язылалармы, рус булып язылалармы, бигрәк тә шул рус-татар гаиләләренә яки рус-башкорт гаиләләренә кагыла. Әле бара Фейсбукларда, Твиттерларда ниндидер бер тренд дип әйтимме, нәрсәдерме, шундый язмалар, постлар күренә башлады. Менә минем әнием рус, әтием татар, мин бу переписта, бу җанисәптә үземне татар дип яздырам. Тегеләрендә рус дип яздырган идем, монсында татар дип яздырам. Ашчылык милләтләрне яклау уянамаларда нәрсә бу? Менә бу Твиттерда Ольга Месик дигән кызның да язулары таралды. Ничек дип уйлыйсың син, Рима? Катнаш никахта туган балаларның, аларның азрак теге бардыр инде. Әти милләте белән язылсам, әнигә хыянат итәм, әни милләте белән язылсам, әтигә хыянат итәм. Бу ничектер теге ата-анага үзенең мәхәббәтен, хөрмәтен күрсәтү нидә булып торадыр инде бала психикасы өчен. Без аларны белмибез, нәрсә хис иткән. Аларның һәрберсенең үзенең тарихы дигәндә. Әмма бусында, тегесендә урыс, бусында татар булып язылырга тели икән, мәсәлән, урыс-татар гаиләсендәге бала, шундый гаиләдә туган кеше. Димәк, аның үзенең ниндидер принцип бар, менә бу милли балансын саклау буенча. Мин шулай дип карыйм. Монда катнаш гаилә төзүчеләрендә
гаепләргә кирәкми. Тагын теге ниләрне куярга кирәкми. Ольга Мисик буенча. Ольга ул бик кызыклы шәхес. Конституция укуы белән танылды ул. Башкаларны кулга алганда, ул полиция хезмәткәрләре ОМОН каршысына утырып, Россия Конституциясын укыган кеше. Әле ул вакытта 18 яшьтә тулмаган иде. Принципиаль, теге яшьлек, максимализм барысы да Ольгада җыелган. Аның татар каны бар икәнен әнисенең Facebook'ta язган постыннан белдем. Һәм хәзер аның, мәсәлән, мин татар булып язылачакмын диюе, ул аның үз билгеләреннән бигрәк протест белдерүгә шагын. Без әлбәттә, тагын бер татар артты дип сөенәбез. Шулай да кешенең күңелендә барып бер ниндидер кала. Дилемма кала. Мин дөрес эшләдемме, дөрес языламмы? Бәлки мин күбрәк украиндыр, бәлки күбрәк татардыр. Миндә татарлыктан нәрсә генә бар инде? Менә шундый ниләр, сораулар күп калачак. Әмма бу тренд милли ачылыкларны яклау кайчандыр урыс дип языла башлаган яки катнашникта туган кешеләрнең вакыт узгачтан үзләренең нинди милли ачылыкта булган тамырларын табып, менә бу тарихи гаделсезлекне җиңәр өчен милли ачылык булып язылырга теләге уяна башлый һәм бу Twitterда хәзер яңа тренд инде. Менә бу әйберне мин шулай беләсезме кемдә укыдым? Facebook'ta Артем Йоргида укыдым. Ул Удмурт активисты. Син аны күбрәк беләсең миннән караганда. Ул әгәр дә сездә берәр кечерәк милләт вәкиле каны ага икән, сез шул милләт вәкиле буларак язылыгыз җанисәптә дигән фикерне алга сөрә. Бу кеше милләтләрне саклап калырга ярдәм итәр иде ди ул. Бу әлбәттә кызык фикер, ләкин икенче яктан караганда бу чынбарлыкны бераз алдалап күрсәтергә мөмкин. Артем, әлбәттә мин Артемны яхшы беләм, чөнки без аның белән бу ЗАИЗки РФ платформасының мероприятиеләрен оештырабыз. Һәм ул тел активистлары арасында күренеп торган шәхес. Мондый фикернең Артемда тууы ул очраклы бер түгел. Мәсәлән, бер вакыт азчылык телләре елында аларның Мафун оешмасы игълан иткән иде шундый флешмоб. Мәсәлән, ел әйләнәсендә Россиядәге бер ашчылык телен өйрәнәм. Хәзерге буенча да, флешмоб буенча да, менә бу тренд буенча Артем тәкъдим итә. Әгәр сез башка аз санлы милләтне, урыс булмаган милләтне якларга телисез икән, аларга теләктәшлек белдерергә теләсәгез, менә шул милләт булып языла аласыз. Чөнки нәрсә бирә бу җанисәп? Бу кешеләр сан, бу милләткә караган кешеләр саны күбрәк булган саен, хакимият аларга мәктәпләр, балалар бакчалары, дәреслекләр, тагын нәрсәләр белән бу милләтләрне тәэмин итәргә тиеш. Моны әлбәттә уйлап карасаң, яхшы яклары да, һәрбер идея кебек ниндидер өстенлеге дә бар, ниндидер кимчелекләре дә бар. Артемны ниләр галимнәр бик тәнкыйтьли. Анда комментарийларда язалар, статистиканы бутауда гаеплиләр. Бар әлбәттә реалистлар, скептиклар, бар идеалистлар. Җанисәп, ул манипуляция түгел, ул менә шундый тел активист, милли активистлар арасындагы өмәт диемсең. Менә бер яктан караганда мин ул галимнәр белән дә бәлки килешәмдер, чөнки теге чынбарлыкны, бу чынлыкта бу инде чынбарлыкны ничектер нитү була, бузу була беренчедән, икенчедән ул милләткә бу кирәкме гомумән? Теге милләт синнән сорыймы күбрәк булыйга әле дип. Моны турында уйлап, анализлап булыр иде, әгәр бу акция, мәсәлән, 3-4 ел барса. Моңа ниндидер реакция булса, кеше милләтләрдән, моңа ниндидер галимнәрдән комментарийлар булса, анализ, статистика, шуның ише аңлатулар булса, ләкин бу әлегә кыска вакытлы күренеш. Һәм никтер бу тренд бик актив кирип китте, бу Twitter аудиториясына. Но без чагыштырмача күп санлы башкалар белән, әмма без үзебезне башка милләт дип яздыруга каршы, без әле үз арабызда нитеп ятабыз, булышып ятабыз. Мин шундый татар, мин мондый татар. Без үз эшебездә әле безгә ничектер берләшү җитми. Без үзебезне татарның ниндидер сорты дип санау яклы, мәсәлән. Азатлык радиосы. Татарча подкаст 2. Субэтнослар темасын күтәрәсе килгән иде. Шул темага барып җитәбез. Себер татарлары булып язылу, әймәндә мишәрләр, крешен татарлары, ягъни белмим тагын кем. Актаныш татары дип язылар иде. Актаныш татары дигәнне уйламаган идем әле. Юк, ничектер матур итеп теге маркетинг өчен башкача атарга да буладыр инде теге
ак татар шуның иштеге. Яки мин шаярып әйтәм, чөнки минем үземә бу бүленешләр ниндидер теге балаларның кымлыкта бүлешеп утырулары кебек җитди әйбергә санамыйм. Җитди түгел, акыллы әйбергә санамыйм. Чөнки җитдилеге аның җитәрлек, бик авыр, бик шамасыз бәхәсләр бара интернетта да, матбугатта да, кайсы як өчен файдасыз. Монда теге без әйтеп киткән Чын татар кодексы да үзенең тискәре ролен уйный, чөнки без, мәсәлән, татарлар мөселман булырга тиеш дибез икән, без керәшеннәрдән баш тартабыз булып чыга. Шул ук вакытта алар, мәсәлән, теге татарча белергә тиеш дигәнгә туры килә, пунктка туры килә. Чөнки алар керәшен авылларында татарча синнән миннән яхшырак сөйләшәләр. Әлбәттә, һәркем үзе хәл итә. Кем дип язылырга? Кем булып та язып була. Килгән кеше сине переписчик, сине кем дип тә яза, шүлмәк дип тә язып куялы, әгәр син шүлмәк дип әйтсәң үзеңнең милләтеңне. Ләкин санау буенча әлегә кадәр ниләр бара, бәхәсләр бара. Менә бүгенгә кадәр галимнәр әлегә белмиләр, ничек иттереп буларны санарга. Менә беләсезме, миңа ничек ошар иде? Мәсәлән, төп төркем татар, һәм әгәр анда мәсәлән берәү мишәр дип язылса, аны шушы төркемгә язасың, ләкин мишәрләрне дә аерым саныйсың. Себер татары дип язылган, син аны барыбер татар дисең, ләкин шул ук вакытта Себер татарын да аерым саныйсың. Бу бер уңайдан шул ук мишәрләрне, керәшен татарларын, Себер татарларын санауның да бер ни булыр иде. Ләкин аларның барысын да татар төркеменә кертү. Бу минем багман, бу минем тәкъдим генә. Әйе, бит шунлыкта ничек дип язылачаксыз, шулай дип санаячаклар. Мәсәлән, татар дип язылсаң, татар дип санаячаклар, керәшен дип язылсаң, керәшен дип санаячаклар. Аның татармы, юкмы дип беркем дә теге зуррак классификациягә кертеп тормаячак. Һәм теге зарарлы киңәшләр рубрикасыннан тагын бер тагын бер киңәш. Эльвира әйтте, ни дип шүлмәк дип язылсаң да була дип. Анда теге таныш билгеләре дә куярга була, түгелме? Милләт урынына. Әйе, хәтта ки менә минем милләтем анда нокта. Өтөрөйе анда бар нәшу переписенә сайтына кирип карасагыз, рәсми сайтына кирип карасагыз, анда шулай кеше ничек дип әйтә үзен, нәкъ менә шулай переписчик яза, бернинди документ тикшермәй, документ таблой да юк инде ул ниләр. Менә без Себер татарлары турында сөйләшкәндә, минем Фәүзия апаның укып китәсе килә. Фәүзия Бәйрәмованың милләт җыеныннан соң язган бер постын, ул анда нәрсә ди? Себер татарларына да сүзем бар, чөнки сезне дә аерым халык дип котырталар. Әмма сезнең аерым халык булуыгыз аларга кирәкми. Сезне зур татар милләтеннән аерып алу гына кирәк. Сезнең татар арбасыннан төшеп калуыгызны казаклар да, башкортлар да көтеп кенә тора. Татардан аеру белән сез башкорт яки казакның бер кабиләсе генә булып калачаксыз, милләт булып түгел, ди. Һәркем милли горурлыктан тыш, менә бу критик фикерләү дигән әйберне кушарга тиеш. Әгәр сез менә күкрәк кагып үзегезне мин татар түгел дип ата-бабаларына мәҗбүри яздырганнар дип уйлыйсыз икән, үзегезне түгел, алдагы буыннарны агитация корбаны дип саныйсыз икән, өйрәнегез, тарихны өйрәнегез, шәҗәрәне өйрәнегез, документларны актарыгыз. Бу коры милли горурлык кына булып калмасын. Чөнки мин үзем, мәсәлән, милли горурлык яклы, ләкин ул да ничектер шамалы булырга тиеш. Чөнки милләт белән горурлану ул иррациональ әйбер. Ничек аның белән горурланып була? Ул бит синең шәхси казаныш түгел. Тугансың шул милләттә. Синең монда бернинди керткән өлешең дә юк. Менә бу уңайдан минем тарихчы Илнар Гарифуллинның да фикерен тыңлатып китәсе килә сезгә. Минемчә, монда иң төп мәсьәлә инде бернинди теге беренче сәбәбе дип әйтәм, иң мөһим сәбәбе ул бик гади. Аны алып баручылар, алар күбесенчә татарны махсус аерырга тырышкан кешеләр, алар шул ук татардан чыкмаган булалар, алар инде яки Мәскәү идеологлары булалар, әйбит урыс дөньясының идеологлары, яки ул шул ук Башкортстанда яшәгән башкорт идеологлары, этномародерлар дип без аларны атыйбыз, чөнки аларның төп максатлары татарның санын кәметергә, татарның санын кәметкән саен татарның урыны да Россия эчендә һәм татар милләтенең көче дә, этник потенциалы да кәми, шуңа күрә алар бу эшне алып баралар, татарларны аерым кеше төркемнәргә бүлү. Инде нигә бу татар халкының эчендәге
субэтнос төркемнәре арасында да кайбер бик сирәк, әлбәттә, аны әйтергә кирәк, но кайбер шундый кешеләр табыла, үзләрен аерым милләт булып язылуга чакыручы. Мин инде анда күбрәк күрәм үзләрен ниндидер карьеристик яки меркантиль, ничек дип әйтәм, меркантиль карашлары аркасында. Димәк, күпчелеге үзләрен акча өчен моны эшли, чөнки аларның хәтсез менә бу пропаганданы алып баручылар, алар акча алалар, үзләренә әйбәт ниндидер структураларда эшлиләр. Һәм инде тагын бер бәләки генә кеше төркем бар кешеләр арасында, кемнәр үзләрен ничек дип әйтәм инде, телевизорга эләгәләр, телевидениегә эләгәселәр килә, алар турында күбрәк мәгълүмат язсалар, үзләренең ниндидер эштәге үзләрен ярату рухлары күтәрелеп китә. Мин алар нарцисст дип әйтәм инде. Шул нарциссизм аркасында кайберәүләре шулай ук менә бу бик яман, бик шау-шу юлга кызганычка каршы басалар. Күпчелек гади халык арасында андый аерым халыкка аерылу теләүчеләр, анда мишәрләрме, анда Сибир татарлармы, андыйлар юк. Һәм безнең күзәтүебез шуны турыдан-туры күрсәтеп бара. Анда инде кайвакыт әйтәләр, менә без аерылсак, без ниндидер аерым статус алабыз. Анда төп халыкның безгә ниндидер Россия дәүләтеннән акча була. Әлбәттә, анда әйбер юк. Даже дәүләт төп халык статусын алучылар да әйбәт, статус коренных малочисленных народов, алар хәзер көндә Россиядә үзләренең бер нинди мәнфәгатьләрен яклай алмыйлар, күбесе юкка чыгып бетә. Инде аларга ниндидер аерым милли автономия бирү турында анда сүз дә юк. Шуңа күрә бу ялганлык өметләр дип әйтер идем. Ну, миңа калса, Илнар объектив булмас бу темага, чөнки мин аңлыйм, Башкортстандагы менә бу кайчандыр булган татарларга каршы сәясәт аркасында Башкортстанда туган татарларның республикага бу башкортлаштыруга карата фикерләре күп очракта субъектив һәм ничектер үпкә хисе бар, ачу хисе бар, гаделсезлеккә каршы туру хисе бар. Шуңа күрә Илнар кайвакытта бик усал фикер йөртә. Миңа аның менә бу фикер ошады нарциссизм дигән. Ягъни үзеңнең ниндидер башка милләт типме, башка яңа кертеп җибәрепме, агым кертеп җибәреп милли темага үзеңне ниндидер инициативаның башында торган кеше итеп хис итү, миллилек белән нәрсә беләнмедер горурлану һәм үзеңә соклану, ул яктан мин килешәм Илнар белән. Азатлык радиосы. Татарча подкаст 2. Һәм без Җанисәп турында сөйләшүнең иң кызык өлешенә килеп җиттек. Бу Башкортстанда булган Башкортстан татарлары һәм Башкортстандагы җанисәп. Чынлап та бу интернетта булмасын, матбугат чараларында булмасын, иң кызу бәхәсләр тудыра торган тема. Үзенә күрә бер шундый җанисәп 10 елга бер шартлый торган бомба инде. Һәм мин шундый формула чыгардым. Гомерем зая узмады дип әйтер өчен, һәрбер татар я башкорт үзенең яңа лин уйлап чыгарга тиештер инде. Я диалектын, я субэтносны, ягъни мәсәлән, Эльвира диалектында, Эльвира сөйләме. Һәм син үзеңә җыясың үзеңнең төркемеңне. Дәреслекләр чыгарасың, сүзлекләр чыгарасың, диктантлар яздырасың һәм тарихка кереп каласың. Бу ләкин беләсеңме, Рима, ул ярый миндер милләт уйлап чыгарды, ләкин менә шул милләткә, шул телгә, шул диалектка мәсәлән, башка кешеләрне, шул әйберне башка кешеләргә көчләп тагу, ул инде шулай ук дөрес түгел дип саныйм. Монда минем теге Башкортстан татары буларак хисләрем уяна башлый. Көрәш әлбәттә гади башкорт белән гади татар арасында бармый. Бу көрәш бара әлеге дә баягы ниндидер идеологик рухта, бу бара этномиссионерлар рухында, шул яссылыкта бара. Һәм Рима, син менә бик ышанып бетмисең Башкортстандагы хәлләргә. Шуңа күрә мин бер кыска гына әңгәмә тыңлап үтәргә тәкъдим итәм. Подкаст алдыннан Башкортстанның Илеш районында переписчик булып эшләгән Анфиса апа Шәймова белән сөйләшкән идем. Ул Илеш районында Шәммәт һәм Кенәзилга авылларында эшләгән. Шәммәт авылында бүгенге көндә 88% башкорт яши дип язылган соңгы җанисәп мәгълүматларында. Кенәзилга ул Утмурт авылы. Иң беренче тапкыр мин 89 елда булдым.
89 елда атна буена укыттылар. Башта 3 көн, аннан 3 көн инде. 89 елгы белән 2010 елгы да берәр айырым булган, ниндидер бер үзенчәлек булганны хәтерләмисезме? Biz 89 елда анда мен Шәммәт белән Кенәз елганы алдым. Шәммәт олы халкын башкорт дип языламанда, татар дип язылама, карандаш белән генә язасыз. Бүтән әйберне русча белән язсагыз да ярый, милләтне карандаш белән генә язасыз диләр. Әле мәрхүм Әзәт япа белән ашуланышып китәдек шулдан ишем. Минекен татар дип язмын, Ульяновский татары дип. Әйтәм, безгә шулай кушылган бит, ништем соң дип татар карандаш белән яздым инде бар анда. Шуннан соң шул карандаш белән язылган ки без аларны сдавать иттек, төзәтмәдек берничектә, бер табагада. Шуннан соң 2002дә булды бит инде. 2002дә без анда русча белән тутырдык. Кем ничек әйтә, шулай яздык. Кенәз елгалар менә анда Кенәз елгада Утмурт дип тә язылалар. Татар дип язсаң да була инде дә диләр теге кайсы бирләре. Күбрәк Утмурт дип язылалар. Туган телебез, сөйләшкән телебез татар теле инде дип нитәләр инде. Анда язылган бит. Туган телең нинди тел? Нинди телдә сөйләшәсең дип язылган пунктлар бар иде. Анда мордвалар да, руслар да, тагы әллә нинди милләт бар әле. Аңлатып үтәргә кирәк бу җирдә. Кенәз елга авылы ул башлыча Утмурт авылы дип санала Илеш районында. Һәм аның тирә-ягында теге татар авыллары инде күпчелек. Күршесендә гомумән Татарстан әйме, бу якта Башкортстанның татар авыллары. Һәм анда хәзер белмим ничектер Утмурт теле белүчеләр хәзер бар микән? Алар туган телләрен Утмурт телен дип яздырсалар да Утмуртча сөйләшәләрме, Анфисапа? 89 елда ук сорадым мен шул Елена апалар әзгенә алар марталар бит әле әзгенә Утмурт телен беләбез диләр берничә сүз. Шуннан менә Илдарның әтисе Тарасов Юрий абзый берничә сүз беләдер, берничә җөмлә инде. Гомумән алганда алар онытканнар. Иң кызыгы менә бу урыс милләте булсалар да, мордва, Утмурт булсалар да, аларның бүгенге көндә барыбер татар телендә сөйләшүләре, барыбер мөхит тирә-яктагы мөхит аларга менә шу татар телендә сөйләшергә мәҗбүр иткән һәм хәтта ки аларның төп теле булып калган булып чыгаймы бүгенге көндә. Төп теле булып калган, ну әзгенә теге диалект бар инде аларның. 2002 елда нинди телдә, нинди милләтне күрсәтсәләр, шул милләтне яздык дидегез, әйме? 2002 елда шулай булды. Нинди милләтне күбрәк күрсәттеләр, хәтерләмисезме? Башкортстанда яшәгәч башкорт булса инде дип әйткән кешеләр дә булды күпчелек. Шуннан бит инде безне чынлап торып теге Татарстаннан килен булып чыккан балаларын татар дип яздырган халыклар инде менә тагын бер кызык случай. Әккүздә туган бит инде мен Шәммәтнеке түгел, Әккүздә. Безнең әниләр Актанышка меңнәр авылына күчкәннәр дә бабай караганнар инде партиямның әтисен. Шунда минем абый туган 60 елга. Абыйны шунда татар дип яздырып кайтканнар. Татарча сөйләшкәч татар дип йөрибез бит без безне булай. Теге сорау бирсәләр генә әйтәбез бит инде. Башкорт дип язып кайгачлар инде. Әти, әни язылган башкорт дип тараклыкларында. Абыйны яздырганнар татар дип. Шуна монда кайткач без туганбыз бит инде мин һәм апайлар. Безне язгырганнар инде уже бу якта булгачтан башкорт дип. Без менә бер семьяда бер абый безнең татар булып йөрде инде менә. Хәзер генә паспортка куйдырмыйлар. Әле паспортта бар иде бит инде. Абый күлеп йөридер теге сарык абзарында сарык, шушка абзарында шушка буласың икән дип белек кешегәндә шулай кызык иттереп йөридер инде абый. Менә безнең абый татар бер семьяданбыз. 2010 елда ничек булды менә, ничек яздырдылар? Шуннан 2010 елда тагын теге ниндидер менә сойлауларына шуны сайлагыз дигән агитация бара бит безнең. Алдан агитация булды бит инде башкорт дип бүләк язылырга кирәк инде фәлән инде теге переписка хатлы сөйләнеп бирдек бит инде. Сөйләндерделәр инде угарадан кушып. Анда тагын теге нитәләр инде сельсоветларга план бирелгән, алар бары куркалар. Теге башкорт дип язылса сөйнәләр. Шундый план бирелгән. Татар дип язылса көйнәләр. Ну без төзәтмибез анда уже карандаш белән дә язмадык, русча белән яздык инде анда уже. Без инде теге агымга каршы йөзеп булмый дип үзебезне ничек кушалар шулай яза иде инде. Шул башкортстанда яшәгәч башкорт булабыздыр инде дип микән инде шулай иде без. Ну мин уйлыйм инде теге абый татар дип нитсәм дә безнең еракай, безнең бит инде менә тарихта сине искә алганым бардыр, ватандаш журналында да килде бит инде Эльвира тарихны. Анда безнең язылган бит инде Шәммәт Күзалай түгел, Шәммәтне кыргыз ыруыннан дип нитәләр инде. Күктауга да кушканнар инде аны улыны иде. Кыргыз ыруы дип. Үзең беләсең бит инде тарихны тик пешерә башласалар,
Октаныш илиш татарлар, башкортлар керешәләр, Октаныш илиш башкортлар дип безне буташтыралар бит инде дөресен генә әйткәндә. Шуга аптыраш инде кайсына булырга да белмәй торасың. Ну, минем булай ике милләткә дә фикерем не инде. Ике милләтнең дә теге әдәбиятын да яратам, халкын да яратам диярсең. Только үземнең шыгышымны төптән дөрес иттереп белмим диярсем килә инде. Без менә шулай переписта татар дип яздырырга кушсалар, татар дип яздырдык. Башкорт дип яздырырга кушсалар, башкорт дип яздырдык. Ана кенәзләр генә үз милләтләрен мартта икән мартма, утмырт иткән утмырт иттереп дөрес иттереп яздырдылар инде. Аларны татар дип яздырырга кушмадылар алай. Телне нәрсә дип язалар Ямсапа? Туган телем татар теле дип яздылар. Без бит инде чынлап торып, саф татарча укыдык, беләсең бит инде. Беләсең бит инде дигән, син беләсең микән, университетларга хатлы укырга керергә барып карадык. Мин йөрим инде. Казан мине башкорт дип кабул итмәде, башкорт мине татар дип кабул итмәде дип йөрим бит инде. Бер кеше дә башкорт теле дип яздырмады туган телне. Туган телем татар теле дип яздырдылар. Силсәбитләрдә каршы килмәделәр, чынлап шулай бит инде. Ага, бер ничек тә каршы килеп булмый. Анфиса ханым бераз гына монда бутап сөйләмәде микән? Ул 1989 елны 2002 ел белән алыштырмады микән? 1989 елда Илеш районында татарлар саны 30% була һәм бу иң югары саннарның берсе. 2002 елда исә 13%ка кала. Һәм 2010 елда 15%ка күтәрелә, 2 дәрәҗәгә күтәрелә, 15% була Илеш районында. Һәм беләсезме, нинди хис миндә менә монда калды? Амсапаны тыңлагач, кешеләр беренчедән битараф кебек дигән хис калды. Яны хит кем дип яздырасың килсә яздыр инде дип әйтәләр инде күпчелеге. Икенче хис, Амсапа бу сорауны үзе дә бирә. Кем соң без чынлыкта? Ник безгә аны анык кына бер җирдә дә аңлатмыйлар? Ник безне булар башкорт дип әйтәләр, әтегеләр татар дип әйтәләр? Моның нигезенә ничек төшәргә? Һәм ул менә үзе җавабында әйтә. Без инде аптырагач, милләтебез башкорт, телебез татар дип йөрибез. Шулай гае бу ничек дип әйтим, үз билгеләнү, менә бу милли идентификация кризисы. Без үзебез дә белмибез үзебезне кем дип яздырырга. Һәркем дә бит инде теге шәҗәрәләр актарып, архивлар актарып утыра алмый, бөтен кеше дә тарихчы түгел. Һәм аларга менә мәктәптән үк өйрәтеп, мәктәптән үк аңлату кирәк. Илеш районындагы мәктәп һәм анда Башкортстан ягы хөкем сора. Мәктәпләрдә әлбәттә авыл советында да, нидә дә административ ресурс дип әйтегәндәйме. Һәм анда ул китапларда да язылачак син башкорт дип. Анда Әсфәндияровны анда укытачаклар инде, укыталар да инде. Монда баланы үзең табарга өйрәтү иң мөһимедер инде. Ну, син менә авылда яшисең, син ни эшеңнән кайтасың бакча. Бакчадан чыгасың, тавыклар, шибиләр дигәндәй. Нинди архив, кайда ул архив, ул архивка кая барырга кирәк? Уфагамы, Казангамы, кайчан барырга кирәк? Әле ул аны укый өйрәнә беләме, ул архив белән эшли беләме? Анда бит эшли белергә кирәк. Ну, бу айрым йөк кеше өчен. Шуңа әйтәм, халык шуңа да әзер информация. Әзер информация кирәк. Ләкин Башкортстан аларга аны сез башкортлар дигән информацияны бирә. Татарстан аларга сез татарлар дигән китап чыгара, мәгълүмат чыгара. Менә алар чынлап та аптырашта. Менә әйтәм бит, яңа милләт уйлап чыгарга кирәк. Уфа татарлары, менә Уфа татарлары. Яки Башкортстан татарлары. Зарарлы киңәшләр рубрикасыннан. Язасына Шәммәт милләте дип. Өтер милләте. Җанисәп. Юк, шаярып әйтәм, бу бик усал шаяру булды. Әлбәттә, бу бик авыр сорау. Бу бит инде сиңа гына кагылмый бу сорау. Син, мәсәлән, милләтеңне башка дип яздырып, синең күңелеңдә калырга мөмкин. Менә бу гаеп хисе. Мин ата-бабаларымны сатмыйммы, аларга хыянат итмимме? Балаларым, мәсәлән, мин ялгышсам хәзер, балаларым мине теге гафу итәрме дигән кала. Бәлки мин ялгышамдыр. Үземнең дине әйтеп китәсем килә, үземнең хис кичерешләремне бу уңайдан. Менә безнең әти, әни башкорт булып язылган һәм без балалар, без башка җирдә үттек җанисәпне һәм без татар дип язылган. Беләсеңме, менә мин шуңа хәтта нидер аклау эзләп йөрдем. Чынлап та менә син әйттең, мин әти әнинең теге хыянат итмәүме, нәрсәме дип уйлау. Яр менә мин әниемнең ниндидер бер буыннары актаныш ягыннан. Һәм мин менә шуны үземә аклау итеп кабул итәм. Мариол да Менә Маридан түгел алар.
Кыскасы, мондый хис укымышлы, азмы күпме тарихны белгән кешеләрдә дә бар. Һәм безнең авылда яки янда Илеш районында менә шундый гаиләләр бик күп. Анда әти-әнисе үзләренең авылында язылган башкорт дип, балалар анда кайдадыр укыган җирләрендә яки эшләгән җирләрендә инде татар дип язылганнар. Бер гаиләдә милләтне сайлап алмыйлар диярсең инде бер яктан караганда. Әйе, бу бит инде теге шәхси әйбер. Ма кискен кагылырга да ярамый минемчә. Һәм моңа ниндидер бер генә җавап та юк. Монда бернинди киңәш тә биреп булмый. Миңа калса, менә бу милләтләр дигән төшенчә, ул инде актуальлыгын югалта бара. Милләтләр беренчедән бутала. Югалудан бигрәк алар бутала. Шипши татар, чиста, канлы татар дигән әйберләр. Алар инде актуаль түгел. Шипшин менә 100% каным, 100% татар дигән әйбер, ул инде дөрес түгел. Чөнки безнең канда ничәдер процент тегеннән, ничәдер процент моннан анда индидер микс, кушылма. Һәм берәү дә үзен шипши дип инде атый алмый. Бер милләттә. 100-200 елдан миңа калса, син кайсы милләттән дип бәлки сорап та тормаслар. Алей, син инде бөтенләй хәзер инқиразга җибәрәсең. Инхираз, юк, инхиразда түгел. Кешеләр саны кимемәячәк бит. Бу милләттәге кешеләр саны да кимемәячәк. Ләкин бәлки менә бу төшенчәнең бәлки кирәге калмас дип уйлыйм мин. Бәлки мәсәлән мәктәптә анда дөнья буйлап иң киң таралган телләрне генә өйрәнерләр дә 14-15 штук. Һәм шуның белән яшәрләр. Чөнки белмибез. Без бүген монда бәхәсләшеп ятабыз, татармы, башкортмы дип. Бәлки ниндидер супер милләт булыр мәсәлән. Татар башкорт кушылыр да кайчандыр, төкерерләр дә бу ниләргә бәхәсләшеп йөрүләргә, әйтерләр, әйдә бер ни ясыйбыз анда, башкорт татар милләте. Менә шушы оптимистик рухта сөйләшүне тамамлыйбыз. Бу Азатлык радиосында татарча подкастның 2нче сезоны иде. Без алып баручылар Эльвира Гарипова һәм Рима Гомарова сезнең белән хушлашабыз. Сау булыгыз. Исән булыгыз. Татарча подкастларны сез azatlıq.org сайтында, Азатлыкның социаль челтәрләрдәге барлык платформаларында, YouTube видео хостингында һәм күп кенә музыкаль платформаларда тыңлый аласыз.